Әлхәмдүлилләһ, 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 вәссалату вәссәламу аля расулилләһ. Я Раббым Аллам, я Азиз Аллам, рәхмәтле Аллам, шәфкатьле Аллам, я Раббыбыз Аллаһ, безләрнең гөнаһ-хаталарыбызны ярлыкаган хәлдә, күңелләребездә булган барча начар сыйфатлардан арынуларын насыйп әйләсәң иде. Я Раббыбыз Аллаһ, ошбу укыган намазларыбызны, тоткан зикер-тәсбихләребезне, укылган Коръән аят, Коръән сүрәләребезне үзеңнең киң рәхмәтләрең илә кабуллардан кылсаң иде. Шушы кылынган изгелекләребездә хасил булган әҗер-савапларны бездән дога өмет иткән, һәрбер чагыбыздан дога өмет иткән җәмигъ әрвахларыбызның рухларына ирештерсәң, йа Раббыбыз Алла, амин. Аларның авыр туфракларын җиңел кылып, кабер газапларыннан саклап, урыннарын җәннәтле итүгә бер сәбәпче булса, йа Раббыбыз Алла, амин. Йа Раббыбыз Алла, инде безләрнең бүгенге көнебезне кичәгеләреннән хәерлерәк итеп, иртәгесе киләсе көннәребезне тагын да хәерлерәк булырга насыйп әйләсәң иде. Якыннарыбыз, туганнарыбыз, танышларыбыз, дусларыбыз, инде ватандашларыбыз арасында авыр хәлгә калучылар яисә чирләп китүчеләр булса, аларга авыр хәлләреннән чыгу юлларын үзең насыйп әйләп, чирләренә шифаларын бирсен, йа Раббыбыз Алла. Йа Раббыбыз Алла, инде дөньяда, дөньяда, гомумән дөньяда да Мөселманнарның хәлләрен җиңеләйтсәң, йа Раббыбыз Алла, амин. Йа Раббыбыз Алла, дөнья ахта дәүләт, ахирәттә җәннәт, ислам диненә куәт, хәерле гомерләр насыйп әйләсәң иде. Хәләл мал, хәләл ризык, хәләл гамәл белән генә эш итеп, хәрамнан ерак булып яшәргә насыйп әйләсәң иде. Йа Раббыбыз Алла, амин. Күңелләребездә булган барча изге ният-морад максатларыбызга ирешергә насыйп әйләсәң иде. Раббана атина мин ләдүнкә рахмәтә вә һәййи ләнә мин әмрина рашада. Ва саллаллаһу тәгалә галә хайри халкиһи Мухаммадин وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.